Артисткага кияүгә чыгу авырмы? Артисткага кияүгә чыгу авыррак. Чөнки без кияүгә театр белән чыгабыз. Театр ул безнең балабыз шикелле. Һәм балалы хатынны белмим, кайсы ир алырга теләр икән. Шуңа күрә безнең ирләргә медаль бирергә кирәк. Чөнки театр безнең иң яраткан балабыз. Иң капризный балабыз. Һәм без аңарга бик күп вакытыбызны бирәбез. Артистлар арасында аерылышучылар күпме? Элек күбрәк иде. Хәзер халык акылланды, Аллага шөкер. Яшьләр хәзер бик акыллы. Алар ничектер бер-берсен аңлыйлар. Гомумән акыллырак һәм шуңа күрә аерулар да безнең юк дәрәҗәсендә. Әлек дәрсе акылсызлар име, көннәшәләр име, Күрәсең нәрсә бу? шулайдыр, культура да җитмәгәндер, акыл да җитмәгәндер. Күрәсең шулайрак булгандыр. Ә менә сез ни өчен аерылдыгыз? Сер булмаса әгәр, Шул баламны яратмады ирем. театрны инде. Ие. Ник яратмады, нишләде? Көндәште. Көннәште? Ие. Көннәшү бу. Күрәсең аңа игътибар әзрәк булгандыр. Көннәшү бу ширме? Артыкка китсә шир, һәм бик авыр шир, һәм бик начар шир, мәхәббәтне үтерә торган шир. Һәм үтерде инде. Һәм үтерде һәр бер шамалы булырга тиеш. Бәлки гаип сездә дә булгандыр. Билгеле булгандыр. Ничек булгандыр? Билгеле булгандыр. Нинди гаип? Булгандыр, ник дисәң, без бик төрле кешеләр иде. Безнең бит һәммәбезнең ялгышы, мин менә театрга мәхәббәт уятырмын, ә ул иләнгәндер. Мин аны театрына алып китәрмен, аңарга үземә генә каратып торырмын дип, менә шул кешене үзгәртәм дип кияүгә чыгарга я иләнергә ярамый.